фашистик тенденциялар барлыкка килде. Һәм ул Татарстанга, татар дөньясына да кагыла. Бәхетсезлеккә каршы без Россия эчендә яшәргә мәҗбүрбез. Мәскәүдә шундый тенденция бар. Татарларның сиясәт милләт буларак йөзен югалту. Башкорт белән татарның үзара мөнәсәбәтләрен начарлайтырга тырышалар һәм монда Мәскәүнең һичшиксез катнашы бар. Бер чакырга төшерәсе икән татар милләте. Икенче чакырга төшүче халык бездә яһудлар булачак Россиядә. Мәсәлән, мин күзәтеп киләм, шундый урыс милләтчеләре, мәсәлән, Дугин кебек. Алар да хәзер Путин режимына каршы чыга башладылар, каршы сүзләр әйттеләр. Синең артында халык юк икән, ул вакытта сине һәр вакытта да читкә тибәргә мөмкин дә. Андый процесс Казан эчендә дә бара. Бездә билгеле Минхановның аппаратына барып кирмәделәр, но халык арасында ризасызлык бар. Минемчә, очрашуларының яңа 2021 ел мизгеленә рәхим итегез, кадерле дуслар. Ел әле башланып та өлгермәде. Берсеннән-берсе кызык, әһәмиятле, кайберләре хәтта дәһшәтле, куркыныч та дияр идем, вакыйгалар бураны котыра башлады. Читтә дә, илдә дә, татар яшәгән җирләрдә дә. Шуңа күрә минемчә дә сөйләшерлек, тикшерерлек, фикер алышырлык темалар һич сайыкмас дип инде хәзердән үк әйтеп була. 2021 елның гыйнвары инде үтеп бара, әле генә менә Кушма Штатларда үз эшенә яңа президент Джо Байден кереште. Татар дөньясы исә киләсе айда үзенең иң абруйлы оешмасы, шактый тарихы булган, заманында халык белән мәйданнарны тутырган татар иҗтимагый үзәгенең беренче кырылтайы узуга 32 ел тулуын билгелисе иде. Тик бәйрәм урынына җиназа булырга тора. Узган атнада федераль хакимиятның Казандагы кулы Русия прокуратурасы татар иҗтимагый үзәген экстремистик оешма дип танырга теләвен һәм шул гызыры белән Татарстанның югары мәхкәмәсенә мөрәҗәгать итүен белдерде. Татарның соңгы 3 еллык тарихын белгәннәр аңлыйдыр. Татар иҗтимагый үзәге һәм экстремизм сүзләре сәламәт акылда булган башта берничек тә кисешә алмый. Тик бүгенге Русиядә андый сәламәт акыллар да зур хөрмәттә түгел шул. Алайда без берсен таптык һәм минемчәнең бүгенге сөйләшүенә чакырдык. Ул азатлыкның күптәнге, кимендә шул 30 еллык дусты, галим, этнограф Дамир Исхаков. Ул әле татар иҗтимагый үзәген оештыру идеясе белән 1988 елда ук чыккан бер төркем татар интеллектуалының берсе. Хәерле көн, Дамир әфәнде. Исәнмесез. Татар иҗтимагый үзәге сезнең дә бала дияргә була. Сез аның башында тордыгыз. Инде әйтелгән бер төркем 11 кеше арасыннан кайберләре инде вафат, кайберләре читләште. Ә менә сез тию эшендә инде турыдан-туры катнашмасагыз да, күңелегез белән әле дә аның тарафында булдыгыз. Урыс прокуратурасының бу соңгы адымы сезнең күңелләрдә ниләр уятты? Кызганычка каршы Рәсәйдә алып барылган сәясәт хәзер һаман да авыша бара уң якка. Ягъни фашистик тенденциялар барлыкка килде. Без моны күрәбез күп кенә вакыйгалар агымында да. Һәм ул Татарстанга, татар дөньясына да кагыла. Бәхетсезлеккә каршы без Россия эчендә яшәргә мәҗбүрбез. Билгеле, бу татар иҗтимагый үзәгенә карата алып барылган сәясәт гомуми кысада каралырга тиеш. Һәм мәсәлән, соңгы вакытта Башкортстанда Башкорт дигән оешма карата алып барылган сәясәт тә нәкъ шуның бер чагылышы. Ягъни бу Россиядәге гомум тенденция. Мин уйлыйм, әле ул башка оешмаларга да кагылырга мөмкин алга таба, милли оешмаларга. Бу татар иҗтимагый үзәгенә килсәк, татар иҗтимагый үзәге чынлап та антында экспертлар инде әйттеләр. Татар дөньясында Совет чорыннан чыккан дәвердәге иң беренче төзелгән сәяси оешма иде. Хәтта 1991 елны шундый планнар корылды. Мин анда катнаштым. Бу оешманы без әйләнергә уйлаган идек сәяси партияга. Төзеп өлгердек. Булачак партия документларында булдырган идек. Программа һәм хәтта удостоверениенең да проектлары бар иде. Ул вакытта законнар үзгәрү сәбәпле ул нәрсә эшләмичә калды, әмма шундый планнар булып күрсәтә безнең Россиягә каушырга тырышканлыгыбызны. 88 елны теге Горбачев перестройкалары нәтиҗәгә китергәннән соң, менә бу татар интеллектуаллары уйладылар, шул 11 кеше инде ул, хәзер аның төгәл исемлеге дә төзеп булмый инде. Кайбер кешеләр чынлап та үлделәр. Шул 11 шәхес
эшне башлап җибәрде һәм башлап җибәрү дәверендә без төрле җыеннар үткәрдек. Иң кызыгы шунда, бу татар иҗтимагый үзәген булдырырга теләк белдерүче татарларның шактые Татарстанда читтә яшәүчеләр иде. Алар хатлар яздылар, безгә мөрәҗәгатьләр ясадылар һәм оештыруның беренче мизгелендә, дәверендә үк читтәге татарлар катнаштылар бу эшкә. Ягъни бу гомум татар оешмасы буларак формалаша башлады иң баштан ук. Билгеле, аны әгәр дә беренче дәвердәге исемен карасам, аның исеме иде шушы Горбачев перестройкасына, демократиягә ярдәм итү оешмасы. Әле анда коммунистик рух та бар иде ул оешма эчендә. Мин үзем дә Коммунистлар партиясенең әгъзасы булып тордым берничә ел. Миңа теге мәҗбүри рәвештә кертелгән исемләдерс була ул партияга. Чөнки ул вакытта шундай тәртип иде, кем иҗтимагый кафедралар, бүлекләр башында тора, алар партия членнары булырга тиеш иде. Мин Казан бүлегендә Фәннәр академиясенең этнографының башына басканнан соң шундый таләп куйдылар минем каршыда. Ләкин менә монда ошонда түгел, әле коммунистик рух бетмәгән иде. Без шул коммунистик рухны кулланып, Татарстанда һәм татар дөньясында уйладык үзгәрешләр ясарга демократик рухта. Менә шуңа күрә ул иң башлап җибәргән вакытта ук ул Советлар Союзының сәяси кысасы эчендә хәрәкәттә торган, демократиягә нигезләнгән һәм экстремизмга каршы булган оешма буларак оешты иң башта. Ул дөрес әйткәндә теге урта юл буенча бара торган оешма иде. Хәзер дә шунда бекер китмәде, шуңа күрә аны теге экстремизмда гаепләү ул көлке генә. Минем уйлаган буенча ул татар иҗтимагый үзәгенең бит программ документлары барысы да бастырылды хәзер. Аны карарга була тарихи яктан. Минем ул турыда мәкаләләр язганым бар. Анда менә шушы уртак юл белән бару төп линия булды. Һәм безнең иң алдагы торган бурычларыбыз ул татарның Советлар Союзы эчендә урынын яңадан яңа бер дәрәҗәгә күтәрү иде. Ул республиканың статусын үзгәртеп тә, аннан соң төрле иҗтимагый һәм мәдәни өлкәдә үзгәрешләр ясап та барлыкка китерергә тиешле бу яңа урын. Менә мин кирәштә әйткән идем бит инде, бу оешма татар тарихында чыннан да әлегә соңгы дәвер тарихында бигрәк тә иң абруйлы, халык арасында зур популярлык казанган хәрәкәт оешма булды. Бәлкем дә хәзер федераллар аның менә нәкъ шушы тарихыннан куркалардыр, бу тарихның кабатлануыннан куркалардыр. Ну, андый як бардыр дип уйлыйм, чөнки татар иҗтимагый үзәге бит ул алга таба да мисал булып тора. Менә шундый юл белән татар оеша ала һәм үзләренең милләт башында торган бурычларны шундый типтәге оешмага нигезләрне башкарып чыгара алар дигән мин андый уй бар минем федералларның башында. Аннан соң бит билгеле тарихны ул татар галимнәре яза баралар. 20 тарихында язылды хәзер тулы булмаса да. Шуңа күрә ул оешмаларның үзенең урыннары бар икәнлеге теге укымышлы татарларның башында хәзердә бар. Ул мин уйлыйм андый фикер юкка чыкмас дип. Шуңа күрә монда берникадәр дәрәҗәдә федераллар ягыннан шөбһәләнү бар. Һәм ул юкка гына түгел, чынлап та мондай тип оешмалар алга таба да барлыкка киләчәк дип уйлыйм мин. Һәм теге әле язылмаган эшләрдә исән булсак, тарихларын язып калдырырбыз. Безнең яшь буыннарга андый информация бирергә тиеш. Тагын бер аспект бар, аны да күтәрергә телим. Сез ничек уйлыйсыз икән? Татарстанның дәүләт буларак инде, дәүләтчелек формасы буларак тарихы соңгы елларда барыбер шул иҗтимагый үзәк тарихына бәйле. Һәм аны тыйган очракта, димәк ки, бу тарихны тулы бер пластын алып аталар булып чыга. Димәк, аны мәктәпләрдә дә өйрәнмәячәкләр, әгәр дә оешма экстремистик дип игълан ителгән икән, димәк ул тыелган булачак. Бәлки бу шул милли тарихны янә яшырыр өчен эшләнәдер. Ул ягы бардыр дип уйлыйм, әмма хәзер бит дөнья үзгәрде, шуңа күрә милли тарихны бөтенләй югалтып бетереп булмый, яшереп булмый, чөнки тыеп булмый бит. Хәзер интернет дигән нәрсә бар, анда күп татарлар утыралар, мәгълүматларның күбесе интернетта иде, шуңа күрә бөтенләй юкка чыкмас ул. Әмма теге халыкка тизрәк җиткермә усулы бар, шуны тыю ягы белән. Мин уйлыйм, бу юнәлештә билгеле башка яклар да бар аның, чөнки Мәскәүдә шундый тенденция бар, татарларның сәяси милләт буларак йөзен югалту. Ягъни безгә җыр бию, фольклор белән шөгыльләнергә була, сәясәт белән шөгыльләнергә ярамый. Этнографик бер милләт инде. Этнографик милләт. Теге сәясәтне башка даирәдә эшләргә тиешләр булып чыга, татарлар катнашмаска тиешләр.
теге жер бию, теге нигә кыймак ашап кына ятырга, менә шундый сәясәткә без этеп кертергә тырышалар. Әмма мин уйлыйм, ул чынлыкта барып чыкмас дип, тенденция буларак яши ала. Аннан соң бит менә аның башка яклары да бар. Аны федераллар шәтәүләп бетермиләр. Әгәр дә берәр сәяси иш баны тыйсаң, эш китергә мөмкин подпольега. Мин мәсәлән татар иҗтимагый үзәге оештыруның иң башында торган шәхес буларак хәтерлим. Бер килде бер кеше, Казан кешесе иде ул, һәм шундый мөрәҗәгать ясады кичкенә генә даирә эчендә. Мин ди сугышта катнашмасам да солдат булдым һәм мин шартлату эшләрен булдыра алам. Кирәк булса мин Казанда бер биланы шартлатып татарларга игътибар булсын өчен дип әйтте шул кеше. Соңыннан без аның белән сөйләшә, үзебезнең хәрәкәт эченә кертеп, ул сәяси юллар белән эшләргә күнекте һәм бу үзенең фикерен онытты. Ә менә хәзер әгәр дә шәхесләрне шулай сәясәттән читләштерсәң, радикаллар барыбер калачаклар. Алар инде күчә подпольега идән астына, идән астында хәрәкәтне карап тора бик уңайсыз. Андан син нәрсә килеп чыгасын да белмисең. Шуңа күрә минем үземнең фикер буенча демократик җәмгыять юлы иң әйбәт юл. Сәяси эшләр ачык булырга тиеш. Кешеләр сәяси партияларга, оешмаларга еш алырга тиештер. Шул вакытта гына җәмгыять нормаль рәвештә яши ала. Менә бу Россиядә алып барылган сәясәт, ул демократияны бетерүгә юнәлдерелгән, ләкин аның нәтиҗәсе ул Мәскәү дәрәҗәләре көткәнчә булмаячак. Ул бик начар нәрсәләргә китәргә мөмкин җәмгыять. Федерал хакимияттәге аның ниндидер бер канаты әлбәттә бик радикаль кылана. Шулай ук сез әйттегез бит инде фашизм күренешләре барлыкка килә. Ниндидер көч куллану юлы белән хәл итүне хуп күрәләр. Мисал өчен Росгвардияны бик ныгыттылар бит инде, андый куәт структураларына акчаны жәлләмиләр, төрмәләрне төзеп торалар, демонстрацияләрне, урам җыеннарын таратыр өчен төрле техникага акчалар табыла, башкасына булмаса да, бәлки Мәскәүдә бу милли мәсьәләләрне көч белән хәл итүгә ышаныч артып киткәндер, бәлки шуңа шаптыра бу вазгыять хәзер. Шул юл белән барырга теләүчеләр күп. Мәскәүдә президент аппаратында да, Мәскәүдәге Путин аппаратында аны шәхесләр күп. Мин уйлыйм, хәтта бәлки алар чынлап та ышаналар да шундый юл белән җиңеп чыгачакларына. Әмма минемчә ул барып чыкмаячак, чөнки халык бит үлмәгән. Төрле милләтләрдә исән-саулар, милләтләрнең интеллектуаллары да бар. Шуңа күрә аларны басып тору ул узак бара алмый минемчә. Аннан соң бит менә мин икътисади вазгыятында күзәтеп киләм. Соңгы вакытта, мәсәлән, Өфә шәһәрендә главаның бит сарайына керде халык. Теге торак йортлары түләүләр күтәрелгәч. Андый процесс Казан эчендә дә бара. Бездә билгеле Минхаровның аппаратына барып кирмәделәр, но халык арасында ризасызлык бар. Шуңа күрә менә шундый ризасызлык үсә башласа, аны син беренчектә булай каплап калдыра алмыйсың андай әйберләрне. Ул аның башында сәяси җитәкчеләр дә барлыкка килә һәм ул вакытта инде сәяси тенденциялар үсәчәк һәм ул әйбердә син бастырырга уйласаң да бер кадәр вакытта бастырып тора аласың, әмма ул мәңгелеккә була алмый. Сез тагын менә бундый куркыныч табараны уртаклашасыз микән аның барлыгы, ихтималлыгы белән? Шуннан да халык арасында канәгатьсезлек арта, ләкин ул канәгатьсезлек асылда икътисади сәбәпләр белән аңлатыла. Акчасызлык, фәкыйрьлек, төрле түләүләрнең үсүе, артуы. Менә шушы канәгатьсезлекне федераллар әкренләп милләтара конфликтларга бурып җибәрә алмасмы? Тиюны гына түгел бит инде. Татарстанга карата, татар теленә карата һөҗүмнәр күптәннән бара. Әйткәндәй, бу атна прокуратура әле тагын бер һөҗүм ясады. Мәскәүнең күптәнге хыялы Татарстанда президент атамасын бетерү кирәклеге турында да белдерү белән чыкты. Күренә ки, Мәскәү татар милли идеясы, дәүләтчелек идеясына каршы авыр туплардан атарга киреште. Элек әле Казандагы сәяси элита моны алдап юлда булса да кире кагып, Мәскәүне юмалап килә иде. Хәзер ничек булыр икән? Менә Мәскәү янә советлар таркалган вакыттагы кебек милләтләр арасында каршылыкны арттыру юлына басмасмы? Анда тенденция чынлап та бар, һәм мин уйлыйм, андый планнар да бардыр дип. Мәсәлән, мин үзем күзәтеп киләм, соңгы вакытта күп кенә эшләрем дә өлкәдә. Башкорт белән татарның үзара мөнәсәбәтләрен начар итәргә тырышалар, һәм монда Мәскәүнең һичшиксез катнашы бар.
Әле күптән түгел ишеттем мин Башкортстаннан Мәскәүгә жалоба язганнар дип татарларга карата, безнең эшчәнлеккә карата, бу бит икораны бозу өчен эшләнә торган нәрсәләр. Һәм Мәскәүдә бу сәясәтне якларга теләүчеләр бар. Моны Башкортстан башында торучылар хәзер аңлыйлар дип уйлыйм мин. Ләкин бит аның менә шундый четерекле ягы бар. Әгәр дә син милли мәсьәләне шулай иттереп үзара каршылыкка китерәсең икән, ул бит аннан соң Рәсәй эшендә каршылыклар көчәя дигән сүз. Мәсәлән, минем күптәнге шундый күзәтү бар. Әгәр дә татар милләтен кыса башлыйсың икән, һәм аны бер чокырга төшерәсең икән татар милләтен, икенче чокырга төшүче халык бездә яһудлар булачак Россиядә. Чөнки алар да милләт, алар монда хәзер күп байлыкка тотладылар. Шуңа күрә монда ничектер теге бер кеше, бер милләтне аска төшереп, икенчесен күтәреп калабыз дигән сәясәт барып чыкмас дип уйлыйм мин. Шуңа күрә монда Россиядә дәүләт башында торучылар да уйларга тиешләр. Аерым гына милләтләрне кысып булмаячак. Ул гомуми процесс. Әгәр дә Рәсәйдә менә шушындай демократияны кысу һәм фашистик тенденциялар көчәя икән, ул бөтен җәмгыятькә йогынты ясый торган сәясәт. Мин уйлыйм, хәтта урыс милләте дә тискәре йогынты күрәчәк. Мәсәлән, мин күзәтеп киләм, шундай урыс милләтчеләре, мәсәлән, Дугин кебек. Алар да хәзер Путин режимына каршы чыга башладылар, каршы сүзләр әйттеләр. Чөнки русларга да мондай сәясәт әйбәт түгел чынлыкта. Мин уйлыйм, ул демократия бит я бөтен халыклар эчендә була, яисә ул бөтенләй булмый. Шуңа күрә монда теге аерым милләтләр өчен генә яхшы тормыш корып булмаячак минемчә. Менә президент дигәннән 1991 ел августындагы хәлләр искә төшә. Совет номенклатурасы фитнәсен бастырганнан соң Русиядәге яңа хакимият, Ельцин Хәсбулатов хакимияте, ул чакта Казанга фитнәне яклауда гаепләнгән Шәймиевне президентлыктан алырга дип Сергей Шахрайны җибәргән иде. Ул чакта нәкъ менә татар иҗтимагый үзәге җитәкләгән халык Шәймиевне урыс илчесенә бирмәде. Берничә елдан соң Мәскәү белән инде килешкән, уртак тел тапкан Шәймиев милли хәрәкәтнең кирәклеге калмагач, Тиюне бинасыннан куып чыгарды, аны иҗтимагый тормышның кырыена этәрә башлады. Аның бу гамәлен сез ничек аңлыйсыз? Менә ул әйберләр шулай бердә гади түгел. Мин уйлыйм, татарларның хәзер сәясәт башында торучы сәясәтчеләре шулай кайбер сәясәт эшен бетмиләр. Ул бит әгәр дә аларның республика эчендә таянычлары булмый икән, ягъни алар халыктан аерылсалар, ул вакытта Мәскәү һәр вакытта да килеп монда Татнефть һәм башка байлыклар алып китергә мөмкин алар кулындагы. Монда бер әгәр дә үзенә күрә бер нормаль сәясәт корылмасы, бу бөтен Татарстан җәмгыяте эчендә куркыныч чынлыкта. Һәм бит ул бүген Рөстәм Миңнеханов президент булып тора, ләкин әгәр дә аның шушы президентлык постын бетергә уйлыйлар икән, ул бит аңар шулай ук тап төшерә чынлыкта. Әле ул президент булган вакытта ничектер читтәге татарлар карыйлар аңа гомум татар юлбашчы буларак. Әгәр дә ул Татарстан губернаторы кебек кенә калса, ул вакытта аның андый позициясе югалачак. Мин уйлыйм, монда Татарстанның сәясәт башында торучылар андый берне аңлыйлар һәм аңар бик риза булмаслар дип уйлыйм мин. Шуңа күрә монда теге мин әйтәсе, Мәскәүдә шундый теләкте бик тиз генә тормышка ашырып булыр дип. Татарстан эчендә каршылык күтәрелергә мөмкин бу ситуациядә. Шәймиевне гадәттә алга карап уйлаучы, стратег итеп сүрәтләргә яраталар, ләкин ул да менә шундый хата җибәрде. Ә менә Рөстәм Миңнеханов бу очракта милли мәсьәләләрдә ул күбрәк тактикмы, я булмаса шулай ук аның үзенә күрә алга карашы стратегиясе бар микән? Шәймиевкә карата мин булай дип әйтер идем. Ул Шәймиевнең күтәрелүе һәм аның эшләгән эшләре ул татар милләтенең күтәрелү белән бәйле иде. Шуңа күрә аны теге Шәймиев кына эшләгән эшләре карарга кирәк түгел. Ул бик күп шәхесләрнең һәм бөтен милләт пәрвәрләренең эшләгән эшенең башында гына торды. Ул шуннан файдаланды. Шул дулкында күтәрелде дип әйтсәм дөрес була. Хәзер билгеле Рөстәм Миңнехановка авыррак. Чөнки Россия кысасында демократия булмау сәбәпле, төрле төбәкләр бик каты кысылу сәбәпле, монда хәзер Мәскәүгә бик каты карарга кирәк була. Шуның өстенә менә алдагы дәвердә милли хәрәкәт кимегәннән соң, ул билгеле власть органнарының катнашучылары эшләрендә ул киметү, Миңнехановның инде таянычы элеккә шарттырганда азрак. Әмма ул бит ситуация үзгәргәнче генә шулай син утырып торасың урындыңда, әгәр дә
синең артында халык юк икән, ул вакытта сине һәр вакытта да читкә тибәргә мөмкин дә. Менә без күрше Башкортстан мисалында бик ачык күрәбез. Рахимовны бит бик тиз авылларда тоттылар. Бездә шундый тенденция булырга мөмкин, әгәр дә Татарстан эчендә милли рух булмаса, аннан соң татар милләте тиешенчә корылмаган булса, синең таянычың юк икән, ул вакытта монда власть башында калу да икеле, бер критик ситуациядә. Бергәле бездәкләр уйлыйлар инде алар теге күп байлык туплагач, без ничек булса да утырып калырбыз дип. Ләкин чынлыкта Мәскәү сәясәте бер дә теге конкрет юнәлештә ничек буласын алга таба без белмибез. Һәм монда властьлар өчен куркыныч ситуация булырга мөмкин. Әгәр дә прокуратура морадына ирешеп, мәхкәмә аша иҗтимагый үзәкне тыйса, милли кырда татар конгрессы гына калачак. Ә ул хәзер нигездә Мәскәүнең урыслаштыру парадигмасы кысаларында гына эш итә торган оешма. Аның чит илләрдәге оешмалары һәр хәлдә Русиянең тышкы сәясәте коралына әйләнде инде. Әле генә менә Конгрессның милли шурасы җыелыш үткәрде. Анда иҗтимагый үзәкне яклыйсы урынга шура рәисеннән шактый тешсез генә бер белдерү ишетелде. Янәсе, барыда канун нигезендә булырга тиеш, мәхкәмә ничек хәл итә, шулай була. Конгрессның үзенә дә шундый тыю яный аламы киләчәктә? Монда мәсьәләгә бераз катылдырак караш кирәк минемчә. Ул беренчедән әле аны Шәйх Разиф әфәнде әйтте, милли шура утырышында әле суд карары ничек буласы билгеле түгел. Чөнки татар иҗтимагый үзәгенең эшләгән эшләре нигезендә аны экстремистик оешма дип игълан итү бик авыр. Монда бит конкрет каралырга тиеш. Нинди нигездә аларны экстремистлар дип игълан итәргә тырышачаклар. Әгәр дә теге юридик нормалар нигезендә булмаган карар чыгарылса, ул шулай ук властьларны бизәмәячәк һәм булай гына татар иҗтимагый үзәген бетереп булмаячак. Юк, хакимият хәзер аның турында бөтенләй борчылмый бит. Алар уйлап чыгаралар, уйдырма нигезендә кешеләрне нахакка гаеплиләр. Россиядә хәзер гаделлек мәсьәләсендә бигрәк тә без менә мөселман активистлары мисалларында күрәбез бит инде. Хәзер хакимият өчен, Мәскәүдәге хакимият өчен мондый проблема юк. Алар теләсә нәрсәне, теләсә юк кына нәрсәдән дә җинаять эше чыгарып, кешеләрне утыртып куя алалар. Шуңа күрә андый нәрсә мөмкин. Мин аны теге бер вариант буларак карыйм. Әмма бит татар иҗтимагый үзәген син бүген ябып куйгансың икән, икенче көнне татар иҗтимагый үзәгенең бит бараның әгъзалары, читтән килүчеләрдә алар җыялар съезд тагы берне һәм төзиләр татар иҗтимагый үзәге +1 дигән яңа бер оешманы. Исем бераз үзгәртергә мөмкин. Шуңа күрә ул андый хәрәкәт юкка чыкты дигән сүз түгел. Әгәр дә сәясәт белән шөгыльләнергә теләүче татарлар калалар икән, алар булачаклар һичшиксез яңа оешмада формалашырга мөмкин. Шуңа күрә мин теге шунда ук пессимизмга бирелү ягында түгел, монда теге Мәскәүдәге бер ягы әйтмешли, әле безгә күзәтергә кирәк нәрсә буласын. Мин тискәре нәтиҗә килеп чыгарга мөмкин икәнен аңлыйм. Инде менә теге татар иҗтимагый үзәгенең язмышы белән монда татар конгрессының сәясәтен уйлаган вакытта билгеле монда безнең яктан проблемалар бар. Мин милли шура составының әгъзасы буларак, аның эшендә катнашкан кеше буларак андый берде беләм. Проблеманы бар икәнлеген. Но монда минемчә конгресс кебек оешманы бөтенләй бетереп булмый, чөнки әлбәттә татарлар бар. Татарлар булгач, аларның бер оешмалары бар булырга тиеш була. Шуңа күрә мин уйлыйм, конгрессқа каршы чыкмаслар дип. Хәлбуки, әгәр дә Россиядә бөтенләй фашистик режим урнашса, теге калган демократияның калган яклары бетерелсә, ул менә шушындый милли оешмаларга да йогынты ясарга мөмкин. Һәм аларын да бетергә мөмкиннәр ахыр чиктә. Мин уйлыйм, мондай мөмкинлеккә без шулай истә торырга тиешбез дип, һәм татар милли сәясәтчеләр арасында ул турыда уйлаучылар да бар. Ягъни конгресс сезнеңчә сәяси кырдагы җыр һәм бию ансамбле булып кала ала инде. Юк, алай бик түгел ул. Чөнки конгрессның эшчәнлеге күп кырыла, ул кырыла. Аның теге әлбәт җирле оешмалары бар. Җирле оешмалар анда төрле эшләр шөгыльләнәләр. Анда җыр бию генә түгел, башка яклар да бар. Әмма билгеле сәяси яктан чынлап та татар конгрессы ул һәр сәясәттә бик актив катнашмый. Һәм катнашмауның бер сәбәбе Россиядә сәясәт бөтен дәрәҗәсендә хәзер. Сәяси кырда эшләү бик авыр. Татарның милли мәнфәгатьләре илдә Мәскәү тарафыннан шулай бар халыкара нормаларны таптап, рәхимсез бастырылып килсә,
аны читтәге татар оешмалары алып бара аламы? Андыйлар бармы сезнеңчә? Мондай вариант мөмкин. Чөнки бездә хәзер читтә яшәүче татарларның да теләкләре бар, башка оешмалар булдырып, үз кулларына алырга кайбер якларны сәясәтнең үз вакытында андый мөмкинлекләр булды. Төркиядә бер оешма төзелеп каралды, читтәге татарлар башына куйдырылып, мәсәлән, Мирзаның җитәкчелегендә төзелгән инде бер шундый оешма. Хәзер менә Сергендәге татар хөкүмәте дип атадылар инде алар аны. Әйе. Ну, аның кызык ягы шунда, бер шул оешма төзелүгә бер утырыш булды. Ул конгрессның бер сайлау вакытында. Анда Фәрит Мөхәммәтшин килгән иде. Фәрит Мөхәммәтшин залга карады, Фәүзия Бәйрәм утырадыр, һәм әйтте: "Ә без кем соң читтә хөкүмәт оештыргач?" диде. Чөнки ул бит читтә хөкүмәт оештырса, Татарстан җитәкчелегенең кем булу мәсьәләсе килеп туа көн тәртибенә. Монда проблемалар килә яңадан. Дамир әфәнде, Азатлыкның минемчә студиясендә бүгенге көннең шактый катлаулы сорауларына җавап биргәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Ярый, алда көннәрдә дә без шулай хезмәттәшлек итәрбез, бездә бүлеп кирәк булса, безгә безгә сау булыгыз, сау булыгыз. Күрәсез ки, 2021 ел татар өчен, татарның милли тормышы өчен шактый катлаулы һәм дәһшәтле башлана. Казандагы кандыгулардан тыш, бу атнада гына Азат Мифтаховка, Рамил Шәмсетдиновка шактый кырыс хөкем карарлары чыгарылды, я әзерләнә. Азатлык радиосына каршы ят агент тагылмасы белән һөҗүмнәр башланды. Өстәвенә коронавирус зәхмәте һаман да дәвам итә. Моның фаҗигасы бигрәк тә олы яшьтәге татар, башкорт зыялыларының вафатлары сурәтендә аеруча нык авыр сизелә. Алда безне ни көткәне билгеле түгел, әмма шуңа да карамастан бер нәрсә алай да ачык билгеле. Азатлык радиосы бу катлаулы чорда да сезнең белән булачак, сез дә бездән аерылмагыз. Барыгызга да имин вә хәерле көннәр.